Хәер, мин сүзне Бөтендөнья татар конгрессының Аксакаллар шурасы рәисе Рәүф әфәнде Хәсәновка бирмәкче булам. Без монда бөтен Россиядән җыелган кардәшләребез бергәләшеп иң газиз, мөһим мәсьәләләрне тикшерәбез. Милләтебезнең яшәү рәвешен саклаган, аны иманлы иткән ислам динебез мөһимрәкме, әллә миллилек әһмиятлеме? Безнең караш ап-ачык, халкыбыз милләт булып сакланып калган, чөнки ул дини өммәт булып яшәгән. Менә шушы яшәү рәвешендә хәзерге глобализация заманының социаль һәм рухи чирләре көчле басым ясый. Милләтне саклау өчен динне сакларга кирәк. Чөнки татарча яшәү рәвеше мосылман әхлагы нигезендә күңелләргә сеңгән. Хәзерге чорда шушы яшәү рәвешен саклап калу үзебездән тора. Иманны саклау, Аллаһка гыйбадәт кылу, гыйлемгә омтылу, ата-ананы, өлкәннәрне олылау, кешене рәнҗетмәү, тәртипле, тәүфыйклы булу, хезмәтең белән гаиләне, дөньяны матурлау, балалар үстерү, дәүләтне ныгыту, яшәр, яшәү шартларын бизәү, ислам диненең һәм татар милләтенең шундый тәрбияви тәэсире үзебезгә дә, башка кавемнәргә дә уңай нәтиҗәләр бирә, бары тик файда гына китерә. Бу җыенда шушы эшләр турында сөйләшәбез, әмма нәтиҗәләр булсын өчен конкрет эшләр күбрәк булуы кирәк. Безгә тиз арада үзебезнең мәхәллә системасын тергезеп, авылларыбызда пай җирләрен барлап, матди-икътисади нигез булдыру, зәкать механизмнарын реаль шартларда кулланырлык итеп үстерү кирәк. Балалар бакчасыннан башлап мәктәпне бетергәнче милли һәм дини белем бирү мөмкинчелеген тудыру мөһим. Халкыбызга төрле чаралар үткәрү өчен мәчет кырында ашханәләр, спорт биналары, хәләл сәүдә шифаханәләре булдыру файдалы. Кайдадыр мондый тәҗрибә бар, ә күп урын, күп кенә урында алар юк, хәлләр авыр. Менә шундый катлаулы проблемаларны чишкәндә уртак фикергә килү, төпле хакыйкатьне яклау өчен Бөтендөнья татар конгрессы карамагында Аксакаллар шурасы төзелде. Мондый шура Диния нәзарәтендә дә эшләп килә. Без анда, без аның эшендә катнашабыз. Татар конгрессының Аксакаллар оешмасында милли тарих, тел, әдәбият, хокук белеме буенча тәҗрибәле белгечләр тупланган. Алар арасында күренекле галимнәр, педагогика һәм тел, әдәбият һәм сәнгать белгечләре, халык артистлары булу, ул оешманың төпле, гадел карарлар чыгаруына шигебез юк. Чын акыл ияләре бары тик тормыш тәҗрибәсенә генә һәм гыйлемгә таяна. Иншаллаһ, бездә дә шулай булыр дип өметләнәбез. Монда чыгып сөйләүнең төп сәбәбе шул, әйдәгез, Конгрессның төп Төбәк оешмаларында шундый ук аксакаллар шуралары төзеп, өлкәннәр фикеренә таянып, дөнья көтәргә өйрәник. Бу эшнең тәҗрибәсе бар, Татарстан Диния нәзарәте каршында аксакаллар шурасы белән борынгы зиратларны тәртипкә китердек, рухи мирасыбызны чагылдыручы кадерле кешеләребезнең истәлеген саклау өчен кабер ташларын тергездек һәм аларның фотоальбомнарын, реестрларын булдырдык. Үлгәннәрнең каберен белү, яшьләрнең яшьләрне Исәннәрнең кадерен белергә өйрәтә бит. Элекке елларда зур һәм изге эшләр башкарган, сугышта һәлак булган шәхесләрне, аларның васыятьләрен күңелгә, күңелдә саклау өчен дә кирәк мондый гамәлләр. Татар конгрессы аксакаллары һәм Диния нәзарәте мөхтәсибләре һәм имамнары милли оешмалар белән бергә бу эшләрне башкаруы үзе бер зур тәрбияви чара булачак. Иман һәм миллилек уңай нәтиҗә бирә. Россия төбәкләрендә ачылган кайбер татар мәктәпләрендә башка милләт вәкилләре дә үз балаларын китерәләр. Чөнки бу уку йортларында тәртип, сафлык, әдәп өстенлек итә. Берничә телне өйрәнү балаларга киләчәк тормышта ярдәм итәчәк. Изге һәм әхлаклы эшләрне яклаучы аксакалларыбыз милләткә дә, ата-аналарга да терәк булып тора ала. Милләтебез төрле сәясәти Икътисадый кризисларны кичергән вакытта аксакаллар шушы проблемаларны белгечләр белән берлектә өйрәнеп, халкыбызга, хакимияткә үзләренең файдалы фикерләрен җиткерә алалар. Мәсәлән, соңгы вакытта тел мәсьәләсендә килеп чыккан кризистан чыгу юлларын эзләргә табырга кирәк. Монда татар халкының үз туган теленнән үзе ваз кичүе, Тирән битарафлык дәрәҗәсенә төшүе күренә. Бу хәлнең бит алшартлары бар. Дәүләт дәрәҗәсендә татар теленең кулланышта булмавы, дәүләт хакимият органнарында эшлекле язуларын татар телендә алып барылмавы, татар телен авыл теле дип татар теленә авыл теле дип кимсетеп карау, алны кулланырлык милли югары уку йортларыбыз булмау, бердәм дәүләт имтиханнарын рус телендә генә барча укучылардан да бирүне таләп итү. Рәхмәт Татарстан мөфтиятенә, имамнарга вәгазьләрен татарча сөйләү бурынча бурычын куеп, татар телен өйрәнү курсларын оештырып, барыбызга да телне, телебезне саклап калуда үрнәк күрсәтте. Бүгенге көндә татар авылларында да мәктәпләрнең урыс теленә күчеп бетүләре турында мәгълүматлар килә безгә. Менә шундый мөһим мәсьәләләр хәл иткәндә аксакалларның, олы кешеләрнең фикерләренә таянып чыгу юлларын эзләргә кирәк. Татарстанның беренче президенты Минтимер Шәрип улы Шәймиев Татарстан шәһәрләрендә полилингваль мәктәпләр ачуны күтәреп чыкты. Бу эшнең азагы хәерле булыр дип өметләнәбез. Әмма ләкин һәркайда татар телен кулланырлык мохит җәмгыятебездә тудырылырмы? Туган телне белүчеләргә Татарстаныбызда эш урыннары булырмы? Татар телен куллану өчен Татарстаныбызда шартлар һәм стимуллар кирәк. Эш бит менә нәрсәдә. Проблемалар күп. Демография, милләтнең киләчәге, татар гаиләсендә дүрт-биш бала булырга тиеш. Авылларда эшсезлек аркасында барлыкка килгән эчкелчелек халкыбызны бетерүче бер афәт булып өстебезгә ябырылды. Авыл җирендә яшь гаиләләргә өй салуда, эшкуарлыкта ярдәм бирү бик актуаль мәсьәлә булып тора. Мәсәлән, Казанда күп балалы гаиләләргә уртача бер миллион сумга җир алып бирелә. Авыл җирендә ата-бабасыннан калган нигездә күпчелекнең өй салу мөмкинчелеге бар. Шуңа күрә дә шәһәр гаиләләренә бирелгән 1 миллион сумны өй салырга авылда бирсәк, бу демографик ситуацияне яхшырта алыр иде. Җәмгыятебездә проблемалар бетми. Аларны хәл итүдә аксакаллар үз өлешләрен кертер дип ышандырасы килә. Акыл ияләре игътибарына тарихи ядкарьләр дә читтә калмас дип өметләнәм. Сигез ел элек Милләт типография бинасын җимерелеп юкка чыгару чыгу хәленә җиткән иде. Андый тарихи ядкарьләрне аукционда сатылуы турында Яңа гасыр телевидениесе аша ишеткәч, Мин Бәләбәйдән Казанга килеп шул аукционда катнаштым һәм шушы йортны сатып алып, аны реставрацияләдем, тергездем. Хәзер бу безнең хезмәт урыны. Бүген инде дүрт улым да Казанда үз өйләре белән яшиләр, үз эшләре бар. Татар бистәсен сакларга, тергезергә тырышып йөрибез. Безнең күчеп кайтуны демографик нәтиҗәсе дә бар. Алты кеше кайткан булса, хәзер инде гаиләдә 15 кеше без. Дүрт улымның икесе Казанда өйләнгәч, алты оныгыбыз туйды. Өченче улыбыз да яңарак кәләш алып кайтты. Өйләнмәгән төпчек улыбыз да бар. Алар һәм оныкларыбыз саф татарча сөйләшәләр һәм биш вакыт намаз укучылар. Димәк, татарча, мосылманча яшәү милләтне ишәйтә, ишәйтә ала, бу безнең өчен иң зур куаныч. Тарих бинаны тергезеп, Милләт йорты дип атау һәм бүгенге көндә анда эшләп килә торган бизнес структуралар, кафе, банкет залы, хостел, төрле иҗтимагый оешмалар, алар арасында яшьләр бизнес-клубы, яшь мөслимәләр клубы, гаилә кору һәм танышу үзәге, галимнәр, аксакаллар клубы һәм башкалар. Аксакаллар инде әйтелгәнчә шунда җыела, ураза аеның ахырында аксакалларыбыз Милләт йортында ифтарга җыелып, милли үзаң белән иман турында киңәш тоттылар. Форсаттан файдаланып бер йомышымны да әйтергә булдым. Тарихи йортыбыз урнашкан җирнең күршесендә тау кадәр тимер резервуарлар, мичкәләр шәһәр уртасын ямьсезләп тора. Анысы безнең, анысына без чыдар идек тә, шул резервуар иясе Таткрахмалпатока акционерлык җәмгыяте үзе Югары Осланга күчеп китсә дә, безнең Милләт йорты карамындагы 18 сотый җирдә хәләл кунакханә төзергә рөхсәт бирми. Инде тутыгып беткән резервуарлар ни өчендер зерновой склад булып салына һәм Ростехнадзорда пожароопасный, взрывоопасный объект буларак регистрация тора. Алар безгә комачауламый, ә менә Милләт йорты аларга комачаулый икән. Шуңа сылтап, Казан шәһәре Глав АПО безгә Президентыбыз хупланган кунакханәне төзүгә рөхсәтне бирмичә өч ел инде сузып килә. Хөрмәтле Ринат Зиннурович, бу проблеманы безгә хәл итәргә ярдәм итсәгез, Мосылман кунакханәсе бабаларыбыз салып калдырган милләт йортының бер матур дәвамы булыр иде. Бу юлдан барган барча милләттәшләремә, дин кардәшләремә уңышлар телим, игътибарыгыз өчен рәхмәт.